Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүгін программада. Киров районында 2000 йорт сусыз қалды. Ярелі кештен шейникке сус алызып қалдырған ек. Авария қашан келіп шыға, хаманың сәбәпләрін ниде? Руслан Сунжинов ашықлады. Тәрәзәләрне 60 ел алмаштырмағаннар, подвалда шу бұясы. Просто мне стыдно. Ни өчен әлмәтләр идарәче компанияләрне көтеп тормыш, үзләре ремонтка тотынган. Филуза Хамидуллина ашыклык кертте. Торак йортлар уртасында ял итү мәйданы. Могҗиза инде бу безнең өчен. Казанда төзекләндерүдән соң ачылган яңа бульварның ачылышында Гөлнә Сайфетдинова булып кайтты. Машиналарны bir көнгә велосипед калыштырдылар. Казан шәһәренең моторлыгы да инде бу велосипедтә йөргәндә, җыяу йөргәндә тем более икенче төрле күренә инде. Велосипед белән эшкә килүче экологларны Илдар Сафиуллин да каршы алды. Сугыш кирәк яракларын хәзер ире яңа үзәктә ясыйлар. Яшел Үзәннең Серго заводы базасында бүген югары технологияле махсус машина төзү базасы ачылды. Кечкенә калибрлы артиллерия коралларын дөнья күләм дәрәҗәдәге югары технологияле җиһазда җитештерәләр. Аны ачу тантанасында президент Рөстәм Миңнеханов белән Ростех берләшмәсе башлыгы Сергей Чемезов катнашты. Татарстан оешмасының илнең хәрби тармагына нинди өлеш кертүен Фәйрүзә Мәҗитова күреп кайтты. 1-5. Бу көнне монда 7 ел көткәннәр. Позис заводының әлеге комплексын 2011 елда төзекләндерә башлыйлар. Ил күләм дәрәҗәдәге проект Россиянең оборона җитештерү комплексын үстерү федераль программасы нигезендә тормышка ашырыла. Мы сегодня находимся на одном из предприятий, стратегически важных для обороноспособности нашей страны. Сегодня это успешное предприятие с хорошим заказом, объемом гражданской и военной продукции. И вот этот центр специального машиностроения, огромные слова благодарности руководству страны, Ростеху, Министерству обороны, которые позволят нам создавать конкурентную продукцию с хорошей рентабельностью. Бу үзәк өчен 4 миллиард сум акча тотыла. Шуның 1 миллиардын завод үзе кушкан. Моңарчы булган технология үз гасырын яшәгән. Ул 50нче елларда ук куела. Күп энергия чыгымы таләп иткән, экология таләпләренә дә туры килми. Яңартылган үзәктә корал җитештерүне 2 тапкыр арттырганнар. Завод Серго известен давно. Позис илдә аз калибрлы сугыш кирәк яраклары җитештерү буенча төп предприятие булып тора. Алар авиация, диңгез, күрҗер, артиллерия системаларында кулланыла. Завод гранаталар, патроннар чыгара. Бу элеккеге Советлар Союзы территориясендә шундый бердән-бер җитештерү урыны. Бүгенге тантанада заводның хәзерге эшчеләре дә, ветераннары да катнашты. Алар өчен бу мөһим проект һәм оешманың заказлар белән тәэмин ителгән булуына гарантия. Стабильность мы здесь, как говорится, и даже в тяжелые годы не ушли с этого предприятия, потому что оно нам дорого. И хоть тяжело было, но мы отстояли, как говорится, свое предприятие. Позис заводының көнкүреш техникасы чыгарган исәпкә алсак, тиздән монда акыллы суыткычлар конвейердан төшәргә тиеш. Ул интернеттан азык-төлеккә үзе заказ бирә, ризыкларның яраклылык вакыты чыгу-чыкмауга кадәр карап торачак икән. Аларны позисның яңа линиясе эшли башлагач көтәргә. Аңарчы оешмага 2 миллиард сумлык инвестиция программасын кабул итәргә кирәк. Фәрзия Мәҗитова, Альбина Асылгәрәева, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миңнеханов Нидерландның Россиядәге гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле эшчесе Регина Вероника Мари Джонс Босс белән очрашты. Татарстан президенты голланд компанияләр белән эшлекле хезмәттәшлекне үстерергә кирәклеген ассызыклады. Алардан нефть, химия һәм машина төзү тармаклары продукциясын кайтаруны киңәйтү, авыл хуҗалыгы продукциясын эшкәртү буенча уртак предприятиеләр булдыру турында да сөйләштеләр. Казан Кремлендәге икенче очрашу Ростех дәүләт корпорациясенең индустриаль директоры Сергей Абрамов белән иде. Алар авыл хуҗалыгы эшләрен башкару өчен сертификат алган Т-500 самолеты турында сөйләштеләр. Сергей Абрамов ел ахырына кадәр тагын 10 машина чыгарга шандырды. Башка яңалыкларга күчик. Казанда бүген 7000гә якын кеше сусыз калды. Бу хәл Киров районында су торбасы тишелү аркасында килеп чыга. 2000ннан артык йорт 5-5тә мәктәпләрдә укулар эзелә. Водоканал хезмәткәрләре һаман да авария урынында эшли. Суны кайчан бирәчәкләр? Теманы Руслан Хысындинов дәвам итә. Идел бакчачылык şirkәтенең бүген бөтен җире су, ул казанлыларның өендә генә юк. Авария кичке 10да ук килеп чыга.
Кичә кич белән 22 сәгатьтә Казанның Киров районында салкын су белән труба шартлады. Аның диаметры 500 мм. Юдина, Кызылтау, Жаңа Юдина, Арыкчино һәм Калин бесәсендә су юк. Монда водоканалның авария хезмәте җибәрелә. Бу 12 белгеч һәм 8 дәнә техника. Авария нәкъ шушы урында Идел бакчачылык ширкәте территориясендә килеп чыга. Хәзерге вакытта биредә водоканал хезмәткәрләре эшли, ләкин безгә интервью бирүдән баш тартты. Әлеге авария аркасында 2000 йорт сусыз кала һәм бу нигездә Киров районы кешеләре. 7000-нән артык кешенең нык тузган труба аркасында сусыз калуы ачыклана. Водопровод находится в не очень хорошем состоянии из-за близости с РЖД. Узган атнада без бу бакчада булган идек инде. Анда яшәүчеләр турбаның искиткеч начар хәлдә булуын сөйләде һәм кайчан шартлар дип куркабыз дип борчылуын җиткерде. Моңа кадәр аккан суны насос белән суыртып торсалар, бүген турбаны ямарга туры киләчәк. Юдина бистәсе халкы бүген иртәдән су китергән машина янында чират тора. Су кичә бетте сәгать 8-дән соң. Су булмагач авыр инде, конечно. Иртә белән торып ярәле кичтән чәйниккә су агызып калдырганык. Юдинаның 151-нче мәктәбендә дә бүген якшәмбе генә була торган тынлык. Начальные школы были дома, мы их не приглашали на занятия. Бүген башлангыч сыйныфларны мәктәпкә чыгармадык. Югары сыйныф укучылары 2 дәрестән соң үй эшләре алып кайтып китте. Буларның барысы да су булмауга бәйле. Иртәгедән дәресләр башланыр дип өметләнәбез. Аракчино, Калинин, Кызылтау, Яңа Юдина бистәләрендә дә шул ук хәл. Виталий Артамонов суны күршеләреннән ташый, аларның үз кыйысы бар. Запас всегда 20 литров воды, канистр стоит на всякий случай. Өйдә савытларга суны гел тутырып куярга тырышабыз, чөнки булай су беренче тапкыр гына бетми инде. Бүген дә су булмау аркасында юынып булмады. Авария урынында водоканал хезмәткәрләре эшен дәвам итә. Алар шартлаган турбаны бүген кичке сәгать 8-дә яңа бетергә тиеш. Руслан Хусудинов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Сорманың Жәлил бистәсе халкы рәхмәт әйтеп шалтыратты. Колонкаларынан шаулап су килә башлаган. Исегезгә төшерәбез, атна башында Татарстан хәбәрләрендә бистәдә яшәүчеләр проблемасын яктыртып сюжет эфирга чыкты. Һәм менә 2 көн эчендә 2 айга сузылган сусызлык мәсьәләсен хәл итеп тә куйганнар. Торбаларны тикшергәннәр, колонкаларны чистартканнар. Безнең йорт шәһәрнең ямын боза торакларына капремонт ишек алдында ЖЭО эшчеләре килгәнне көтеп алган арган Әлмәт халкы балтаны үз кулына ала. Ленин урамындагы 25-нче йортта яшәүчеләр кайбер эшләрне үзләре башкарырга тотынган. Тик капиталь ремонтны мөстәкыйль генә үтеп чыга алмаячаклар. 60 ел элек төзелгән бина төзекләндерү көтә. Нишләп идарә компаниясе 25-нче йорт турында бүген журналистлардан гына ишетте. Филүзә Хәмидуллина. Вот оно все. Видите, что? Просто мне стыдно. Анатолий Некрасов монда 40 ел яши. Канализация турбаларын бер кайчанда алмаштырмадылар ди. Хәзер су тамып утыра. Шунлыктан подвалда дым. Канализация и подвал. Канализация турбасын аласыңмы, дымлы подвалны идарәче компаниянең гомумән анда эше юк. Монда тәртип кирәк. Ничә тапкыр барды, менә эшлибез диләр. Подъездда тәрәзәләр таушалганнан ябылмый башлаган. Хәзер халык беренче суыклардан курка. Что удивительно. Иң аптыратканы шул, янәшәдәге 27-нче, 23-нче йортларда тәрәзәләрне алмаштырдылар, ә безнекен һаман юк. Нишләп бездә беркемнең эше юк? Бу җәйдә йортның тышкы ягыда җимерелә башлады ди халык. Стыдно даже перед людьми, что мы в центре города живем. Кешегә үзәктә яшибез дип әйтеп тә булмый. Хурлык бу. Менә бу шүп савытларын төшерегез. Аларның төпләре юк. Бу йортка 60 ел һәм ул шәһәрнең үзәгендә урнашкан Әлмәтнең иң борынгы йортларыннан санала. Капиталь ремонт бу йортта 10 ел элек уздырыла. Ул вакытта түбәне алмаштыралар һәм фасадны жылыталар. Һәм әлеге ремонтны нефтчеләр башкара. Әмма биредә яшәүчеләр мондый борынгы йортларга һәм фатирларга игътибар зуррак булырга тиеш дип саный. Все гнилье. И вот она. Вот это прибил. Капремонтны көтеп арыгач биредә яшәүчеләр аңа үзләре алынган. Шулай итеп утыргычны ясап куялар. Александр Некрасов берничә тапкыр идарәче компанияга мөрәҗәгать иткән. Соңыннан җыелышып башкарма комитетка хат юллаганнар. Подписи мы собирали. Я ходил сам с людьми разговаривал. Әйтерсең, бу хатлар Союз торак идарәсенә барып җитмәгән. Монда бу проблемалар хакында бездән генә белделәр. Шип савытларын бүген үк алмаштырырга сүз бирәләр. Канализация турбаларын октябрь аенда ясаячаклар. 2 елга 1 декадасында инде подъезд тәрәзәләрен алмаштырырга җыенабыз әйе. Аннан соң цоколь этажның фасадын буярга тоже краска алынган. Хәзер мастерларны куябыз шундый ниләр. Биредә яшәүчеләр үз йортлары үзәк урамга тиң булып матурлангач, безне яңадан чакырырга сүз бирделәр. Әлмәттән Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы.
Түләмәсәң ишекләре ачылмый, бүген Чаллы урамнарына турникетлы беренче автобус чыкты. Ул 26-нчы маршрут буенча йөри. Үзенчәлеге шунда: юл хакын түләгәч кенә эшкә узарга мөмкин. Җиһаз куелгач, автобуслар маршруттан бераз соңга кала башлаган, айруча иртән кичен кеше эшкә барган һәм кайткан вакытта. Чөнки әлегә машина йөртүчеләр дә, йөрүчеләр дә яңалыкка күнегә. Электр транспорт оешмасында әйтүләренчә, бу билетсыз баручыларга каршы яхшы чара. Ул кондукторларны алмаштыра һәм акчаны экономияле. Әгәр дә турникет җайлыгын эшләп китсә, аны башка автобусларга да куярга мөмкиннәр. Балык урнына үзләре эләкте. Яшелүзән районындагы дәүләт тыюлыгында законсыз балык тотучыларның үзенә төштеләр. Браконьерлар моторлы көймә һәм ятмә белән төрле төрдәге 500 балык каптыра. Тикшергәндә гаепләнүчеләрдән 2 көймә, 5 суыткыч, телефон, ятмә, киптерелгән һәм какланган балык алына. Тикшерүчеләр белдергәнчә, хәзер җинаять эше ачылган. Рөхсәтсез балык тотучыларга 2 елдан алып 5 елга кадәр ирегеннән мәхрүм итү яный. Бу быел беренче очрак түгел. Моңарчы чистай зонасында балык һәм кысла тотучыларны кулга алган иделәр. Сулыкларны браконьерлардан саклау җиңеләя төшә, яңа техника белән эшләячәкләр. Биологик ресурслар буенча дәүләт контроле, күзәтчелек һәм саклау бүлегенә 8 моторлы көймә тапшырдылар. Яңа техника Татарстан президенты ярдәме белән бирелә. Чарада су инспекторларының хезмәтен югары бәяләделәр. Яңа көймәләр исә бүлекнең күрсәткечләрен һәм биологик ресурсларны саклауны тагын да яхшыртырга тиеш. Димәк, алар браконьерларның изенә тизрәк төшә алачак. Балаларның ата-аналары белән мессенджерлар аша аралашуны киметергә Казан мәгариф идарәсе җитәкчесе шәһәр укытучыларына шундый тәкъдим белән чыкты. Әлеге хәбәр шәһәрнең бөтен мәктәпләре буенча таралды. Кайбер ата-аналар өчен социаль челтәрләр балалар хакында мәгълүмат алуның иң тиз усулы. Без WhatsApp-тан балаларны мәктәптәге уңышлары хакында белеп торабыз диләр. Икенчеләре бу челтәрдән файдаланмыйбыз дип белдерә. Казан башкарма комитеты исә мондый педагогик алымны кирәкле дип тапмый. Бу әлегә тәкъдим генә. Карарны мәктәп директоры кабул итә ала. Әлеге тәкъдим дөреслеккә туры килмәгән мәгълүмат таратуга юл куймау һәм үзара язышучылар арасында аңлашылмаучанлыкны булдырмау өчен ясалды. Мисал буларак, Казан мәктәпләренең берсендә укытучы өешен группага язган. 5 бала ата-анасы аны күрмәгән. Нәтиҗәдә балалар дәрескә әзерләнмичә килә. Казанның мәгариф идарәсендә укытучы кулланган мондый алымны дөрес дип тапмыйлар. Республикада кадрлар әзерләүгә игътибар арттырылачак. Бүген бу хакта Яшьләр хөкүмәте һәм башкарма хакимият органнарының үзара хезмәттәшлеген тәэмин итү буенча совет утырышында сөйләштеләр. Аны премьер-министр Алексей Песошин үткәрде. Татарстанда хәзер Яшьләр хөкүмәте белән бәйле 30дан артык проект гамәлгә ашырыла. Ул 200 меңләп кешегә кагыла. Соңгы арада 8 кеше Мәскәү хөкүмәте аппаратында тәҗрибә туплап кайткан. Киләчәк синең кулда. Республикада дәүләт органнарының эшен формалаштыручы яңа проект гамәлгә керә. Бүген аның беренче этабы башланды. Аның нигезендә һәр татарстанлы үзенең теләк тәкъдимнәрен җиткерергә мөмкин. Моның өчен дәүләт порталында махсус сораштыру бүлеге барлыкка киләчәк. Тәкъдимнәр шунда туплана. Аннан чыгып, министрлыклар алдагы елга эшчәнлек юнәлешен билгели. Әлеге проект беренче тапкыр кулланылышка керә. Беренче тәкъдимнәрне инде бүген онлайн җиткерергә мөмкин иде. Газ чыгып ята, ягулык ага, янгын куркынычы бар. Бүген Түбән Каманың ТГК 16 җәмгыяте ТЭЦ филиалында шундый өйрәнүләр үтте. Бу монда эшләүчеләрне сынап карау өчен кирәк. Предприятие хезмәткәрләре белән ашыгыч ярдәм күрсәтү хезмәтләре аны ничек үтте? Алдагы репортажда. Произошла тесьма грузовары номер 1. Ягулык цехында резервуарның тишелгәне һәм мазут агып чыгуы ачыклана. Әлеге урынга коткару, янгын сүндерү бригадасы килә. Зыян күрүче бар, ул агуланган һәм аңын югалткан. Аны эвакуациялиләр. Өйрәнүләр бүген шундый сценарий буенча үтте. Барлык хезмәткәрләр өйрәнүләр вакытында чыннан да гадәттән тыш хәлдәге кебек эшләй. Инструкция һәм бары тик план буенча. Бирдә янгын сүндерүчеләр авария коткару бригадасы, ашыгыч ярдәм һәм гражданнар оборонасы бүлекчәләре килде. Мондый сценарий өйрәнүләр өчен очраклыгына сайланмаган. Это наиболее тяжелый сценарий развития разлива нефтепродуктов на нашей станции. Бу безнең өчен иң катлаулы сценарий. Монда күп санлы техника һәм кешеләр җәлеп ителде. Алар хәбәрләшеп эшләргә тиеш. Бик яхшы башкарып чыктылар дип саныйм. ТГК 16да төрле өйрәнүләр даими рәвештә оештырыла. Экологик һәм сәнәгать куркынычсызлыгы таиф компанияләр төркеме өчен өстенлекле юнәлеш. Өйрәнүләр янгын һәм гадәттән тыш хәлләргә юл куймаска мөмкинлек бирә. Түбән Камадан Илдар Сафиуллин, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Чыгып киткәндә утны сүндерергә, яктырту җайланмаларын тиешле урында гына кулланырга, бу энергияне сакчыл куллануның иң гади усуллары. Иртәгә Казанның Горький исемендәге ял паркында энергия фестивале үтәчәк. Кызыксынучылар өчен мастер-класслар, фәнни тамаша да каралган. Килгән тамашачыларга акыллы йортлар күрсәтәчәкләр. Башкала паркларында тормыш чыннан да кайнап тора. Ташландык җәяүлеләр юлыннан заманча ял итү мәйданы ясадылар. Бүген Казанның Азина микрорайонында яңартылган бульвар ачылды. Аны парк һәм скверлар программасы буенча төзекләндерәләр. 103 миллион сумга төшкән моторлыкны халык ничек бәяли? Гөлнас Сайфетдинова күрде.
Балашыға тантаналы ашылышны көтмей үзен үйдәге шәхес итә. Төзекләндерүдә бит үзе еңә рәхим ит концепциясенә нигезләнеп эшләнгән. Бу ут баганаларында да, диванга охшатып эшләнгән эскәмияләрдә дә чагыла. Бүген алар урамдагы өй туена кунакларны шәй табыны белән каршылай. И мечтать не могли, что до Азина дойдет и благоустройство, и программа президента парков и скверов. Такие. Хорошо помню, как 10 лет назад здесь ходили. И сейчас, конечно, изменения большие. Ял итү мәйданы Җиңү проспектыннан Фучик урамына кадәр сузыла. Барлыгы 700 метр ара. Үз юлында ул 3 мәктәп, 2 балалар бакчасында тоташтыра. Шуңа да төзекләндерү барышында архитекторлар, төрле яшьтәге балалар, шулай ук йортларда яшәүче өлкән буынның да мәнфәгатен күздә тотып эш иткән. 30 еллап ташланып торган урынны төзекләндерүне яшәүчеләр сорый, үз тәкъдимнәрен кертә. Мәктәптә һәм балалар бакчасында безгә опрос өчен листовкалар бирделәр. Без шунда үзебезнең теләкләребезне белдереп отметкалар ясадык. Җәй буе көттек. Эшләр баруын күзәтеп тордык. Тәрәзәдән үзебез чыгып. Могҗиза инде бу безнең өчен. Балалар өчен уен мәйданчыклары, амфитеатр барлыкка килә, сукмаклар яңартыла, агач куаклар утыртылган. Мы отдельно встречались со школьниками. Укучылар балалар бакчасы мөдирләре белән сораштырулар үткәрдек. Нәрсә күрергә телиләр, үзләре әйттеләр. Бер укучы бик озын инша язып җир йөзендәге иң кирәкле төснең сары төс булуын белдерде. Бульвар астыннан коммуникацияләр уза, җылы, газ, су, электр шелтәренә капиталь ремонт таләп ителгән. Бу эшне дә вакытыннан алда башкаралар, матурлыкны кабат бузмас өчен. Гөлнас Сайфетдинова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Эшкә педаль әйләндереп, бүген бөтен дөньяда велосипедта йөрү көне билгеләп үтелә. Ул ел сайын автомобильдән баш тарту көне алдыннан үткәрелә. Аңа бүген Казанда да кушылдылар, әмма бер министрлык вәкилләре генә. Экологлар сүзенә караганда, бер машина көненә табигатькә 6 килограммга кадәр зыянлы матдә чыгарга мөмкин. Бүген Казан урамнарында суларга рәхәтрәк идеме? Моны иртүк үзе дә велосипедка күчкән хәбәрчебез Илдар Сафиуллин белеште. Иртәнге сәгать 7 тулып кеткән экология министрлыгы хезмәткәрләре эшкә ашыга. Машинада түгел, велосипедта, табигать сагында торучы ведомство хезмәткәрләре акциядә дәррәү катнашырга булган. Экология министры урынбасары Фаяз Шакиров бүген генә түгел, башка вакытта да гаилә белән велосипедта еш йөрибез ди. Бу гамәл сәламәтлеккә дә, тирә-юньгә дә файдалы. Казан шәһәренең матурлыгы да инде бу велосипедта йөргәндә, җыяу йөргәндә тем более икенче төрле күренә инде. Сәмесез. Дамир өчен велосипедта йөрү көндәлек гадәти күренеш кенә түгел, яшәү рәвеше. Ул республикада велосипедчылар берлеге җитәкчесе. Велохәрәкәт белән бәйле төрле чаралар оештыра. Казанның һәм Татарстанның иң матур урыннарында велоэкскурсиялар үткәрә. Гомумән, бу төр транспорт чарасына утырган кешеләрне күрсә, шиксез шатлана ул. Движение развивается. Һәр юнәлештә хәрәкәт алга бара. Велоспорт, туризм, триал һәм башкалар ярышлар оештырыла. Дөнья тирәле сәяхәт, алар тагында күбрәк булсын иде. Алдагы көннәрдә дә чаралар планлаштырылган. Велосипедта йөрү ул мода гына түгел, бик күпләр өчен яшәү рәвешенә әйләнеп бара. Ягъни машиналардан баш тарту көнендә генә түгел, гадәти һәм даими рәвештә велосипедта йөрүчеләр көн саен артканнан-арта бара. Беренчедән ул сәламәтлек өчен файдалы булса, икенчедән вакытны файдалы һәм мавыктыргыч итеп үткәрү дигән сүз. Бер көндә бер автомобиль әйләнә тирәгә якынча 6 килограмм зарарлы матдә чыгара. Төрле сәнәгать оешмаларына караганда да күбрәк. Иртәгә исә машиналардан баш тарту көне. Шуңа акциядә катнашырга башкаларын да чакыралар. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый аныклар иде, матур кичләр сезгә, исән-имин булыгыз. Болгар радиосы тәкъдим итә. Үткәннәр сагындыра концертының дәвамы. Театральләштерелгән тамашага сез дә рәхим итегез. 6 октябрь Пирамида. Башлана 18 сәгатьтә. Татар җыры эстрада фестивале Мәскәүдә. Динә Гарипова, Данир Сабиров, Чулпан Юсупова, Әнвәр Нургалиев, Илмира Сулейманова, Айдар Галимов, Элвин Грей, Ришат Төхватуллин, Филүс Кахиров, Гүзәл Уразова һәм башкалар. 11 ноябрь Дәүләт Кремль сарае. Алсу Абульханова. Пирамида. 20 октябрь. Татар халкының яраткан һәм популяр җырчылары сезнең шәһәрдә. Зәйнәп Фәргыдинова, Зөфәр Билалов, Хәмдүнә Тимергалиева, Динә һәм Рафаэл Латыповлар, Ландыш Нигъмәтҗанова, Рәсим Низамов, Алсу Абелханова, Ринат Сафин, Резилә Шәрәфиева, Марсель Вагызов һәм башкалар. Рәхим итегез, 6+. Сезнең күзегез икеләнми.
Эльдорадода 2 файда. Рассрочкага телегенегизне алыгыз яки киләсе сатып алуга бонус аласыз. Пар белән юучы LG Creo машинасын нибары 26999 сумга. Сезне Эльдорадода көтәбез. Башкортстанның атказанган артисты Әнвәр Нургалиев концертларына чакыра. 6, 7, 8 октябрь Яршаулы, 19, 20, 21 октябрь Казан, Уникс, 13 октябрь Москва. Bir көндә 2 концерт. Мизерный расход, огромный багажник, увеличенный дорожный просвет. Все это в японском Datsun за 359 тысяч рублей. Марка Datsun 4 пятерки, 3 семерки. Белкада рус сезона. Россияда тегелгән тун, пәлтә, курткаларга зур ташламалар. Үзебезнекен сайла. Белка, Татарстан 7. Тыквенные семечки от Мартина. Всегда высокое качество. Театральный салям из солнечного Ташкента. С 24 по 26 сентября лучшие спектакли Узбекского национального театра в Казани. Хуш келипсиз, хурматли дуслар. Билеты на сайте в кассе театра Камала для зрителей старше 12 лет. Маша стирает на даче, а Даша стирает в городской квартире. И обе довольны качеством стирки, и обе довольны экономией, потому что используют для стирки средства Альба. Эффективно даже в холодной воде. В 2 раза экономичнее стирального порошка. Альба. Чисто, эффективно, экономично. Покупайте на почте рядом с домом. Добро пожаловать в семью. Телекарта. Смотри, не переплачивай. В клинике Медел уникальное лечение головных болей. Теперь таблетки не нужны. В клинике Медел уникальное лечение головных болей. Теперь таблетки не нужны. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда Хава тырыша. Сыйфатлы һәм арзан аш бүлмәсе телисезме? Данил Майстер моны чаңга ашырыр. Сентябрь айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыгыз. Данил Майстер, Казан Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Хәзер Хава тырышына күчик. Шимбә белән якшәмбегә табигать безгә җылы көннәр бүләк итә. Янык погода сервисы мәгълүматы буенча көньяк чыгышта. Бөгелмә, Баулы, Ознакайда булатлы, ләкин явым-төшемсез. Температура 20 градус. Төньяк чыгышта Түбән Кама, Танышыла бугада явым-төшемнәр көтелми, 21 градус җылы. Төньякта Минзәлә, Гәрҗә-Мензелевскида булатлы, явым-төшемнәр булмый. Температура 21 градус. Төньяк көнбатышта Орша, Кукмара, Балтачта сүрән көн көтелә, 22 градус җылы. Болгар, Бош, Шүпрәледә шулай ук явым-төшемсез, менә монда бераз җылырак, 23 градус. Үзәктә Чистай, Нурлы, Токсубайда булатлы һәм коры булачак. Температура 21 градус җылы. Алда көннәрдә һава торышы үзгәрешсез саклана. Сезнең өчен тагын бер файдалы мәгълүмат. Тапшыруның иганәчесе Фармтек клиникасы. Термекс Израиль аппаратында авыртусыз һәм операциягез Европа стандартлары буенча аденома белән простатитны дәвалау. Казандагы телефон 292 66 77. Клиника Фармте. Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате Термекс. Без боли, без операции. 292 66 77. Башкалабыз Казанда да явым-төшемнәр көтелми. 21 градустан 23 градуска кадәр җылы. Көньяк-көнбатыштан уртача тизлектә җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 756 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 73%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә менә шулар сезнең һава торышы белән Альбина Шахапов таныштырды. Ял көннәрегез күңелле үтсен, сау булыгыз.